Картинг, адреналин, күңел ачу һәм ләззәт кенә түгел, файдалы рефлекслар, осталык күнекмәләрен үстерү тәҗрибәсе дә ул. Соңгы елларда әлеге спорт түры бик популярлашып бара. Аның белән шөгыльләнергә теләүчеләр елдан-ел арта. Карт-клуб дәресләре Кукмара автомәктәбе базасында уза. Анда теләге булган һәркем килә ала. Формула-1 я смотрел постоянно. Мин гел Формула-1 ярышларын карый идем. Шуңа күрә дә теләгем көчәйде. Балалар монда шөгыльләнәләр, өйрәнәләр, картларда йөриләр. Монда килергә теләге булган беркемне дә кире бормыйбыз. Владимир Артемьев 1989 елда ачылган карт-клубның беренче укучысы була, ә инде 2000 елда беренче призлы урынны яулый. Хәзер инде ул үзенең бай тәҗрибәсен балалар белән уртаклаша. Бүгенге көндә биредә Стриж, Минск, 2 төрле Honda төркеменә йөрүче 18 машина бар. Клубта 6 яшьтән 30 яшькә кадәрге 30-га якын кеше шөгыльләнә. Әгәр дә трасса яңгырдан соң юеш булса, машинаны йөртү авыррак була. Әгәр борылышта артыграк кызу борылсаң, кадерле секундлар югалачак. Уку елы башында картингка йөрергә теләүчеләр саны күп була, ә ел азагында бераз кими, бар ите көчле ихтыярлы тырышлар гына кала. Укучылар яшьләр ярышларга әзерләнгәндә көн саен гадәти вакытта атнага бер тапкыр киләләр. Барлык укучылар да кулларына ачкыч тотып, детальләрнең һәрберсендә белә, хәтта мини машиналарны сүтеп җыя алалар, ди тренер. Картинг белән шөгыльләнү юл йөрү кагыйдәләрен белергә, машина белән идарә итү осталыгына гамәли дәресләрдә үзенең сынарга да өйрәтә. Адилә Шакирова, Руслан Мөбарак, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.